Праздник бәйрәме. День Татарстана сегодня, да? День герба республики. День Татарстана. Бүгінгі шарабыз башка еллардан айырыла нәрсә белән без 3000 Татарстан герб туграсы төшелгән байраклар әзерләде. Башка елларда без туш тамгалар, магнитлар тараткан булсак, бүген исә без байраклар таратабыз һәм моның белән айырылып тора башка еллардан. Кызганлылар күпчелеге белми, әлбәттә. Чөнки кызганычка каршы матбугат чараларында да тугара көне турында мәгълүмат юк диярлек, кешеләр хәбәрдар түгел. Әмма безнең максатларыбызның берсе дә бу шара белән кешеләргә хәбәр бирү, бу көн турында аңлату, сөйләү. Biz Азатлык Татар яшьләре берлегеннән президентыбыз Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать әзерләдек. Ул мөрәҗәгатьтә инде без бу дәүләт символына карата булган бәйрәмне ничек тә булса зуррак дәүләт дәрәҗәсендә үткәрүне сорадык. Һәм дә инде менә бу ничек дип әйтим, дәүләт дәрәҗәсендә үткәрү бу бәйрәмне инде безнең республикабызга да башка дәүләтләр арасында һәм дә инде булай статусын күтәрер, һәм дә инде бәлки инде үзебезгә карата яхшы мөнәсәбәт булдыра һәм ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Шул исәптән без инде үзебез дә шул шарага чыктык һәм инде дәүләтне дә шундыйрак яки башка төрле зуррак иттереп бәйрәм итүне чакырабыз. Нинди максатларыбыз дигәндә инде шарабызның максатлары әлбәттә Татарстан Республикасының дәүләт символларының берсе булган туграбызның кабул ителгән көнен искә алу, белгәнебезчә моннан 24 ел элек 1992 елның февралендә, 7 февралендә Татарстан парламенты тарафыннан Татарстан туграсы кабул ителгән иде. Кызганычка каршы югары дәрәҗәдә, дәүләт дәрәҗәсендә бу көн инде шаралар, җыеннар үткәрелми. Шуңа күрә шәһәргә бәйрәм төсмерен кайтарыр өчен, халкыбызга милли рухны аңлатыр өчен, тугра көне турында искә төшерер өчен бу акцияны оештырабыз без. Шара әлбәттә азатлык активистларының үз көчендә оештырыла, үзара акча җыелышып, эшләп бу акцияны оештырабыз.